Исәмсез балалар, онлайн дәресебезнең темасы аралашу. Кешеләрнең эш буенча яки дусларча үзара бәйләнешкә керүен аралашу дип атыйлар. Мондый үзара мөнәсәбәтләрдә кешеләр сүз, кыяфәт һәм үз үзләрен тотышлары белән бер-берсенең уй-фикерләренә һәм хис-тойгыларына йогынты ясыйлар. Аралашу сәләте төрле кешедә төрлечә була. Берәүләр бик җиңел аралашалар һәм әлеге процесста үзләре генә ләззәт алып калмыйлар. Зур көч сарыф итмичә генә башкаларның да кайфларын күтәрәләр. Икенчеләре киресенчә, киреенкелек тудыралар, үзләренең дә башкаларның да кайфларын бозалар. Аралашмыйча гына бер генә эш гамәлне дә башкарып булмый. Кешеләр белән дә, табигать белән дә, яраткан хайваннарың белән дә, хәтта уенчыклар белән дә аралашып була. Кешеләргә аралашу ни өчен кирәк соң? Бергәләп нәрсәдер эшләү, нәрсәгәдер өйрәнү яки өйрәтү, хис-тойгыларны, уй-фикерләрне бүлешү, тәҗрибә уртаклашу, үзара аңлашуга ирешү өчен кирәк. Аралашканда нәрсәләр күзәтелә соң? Беренче чиратта мәгълүмат алмашу бара. Мәгълүмат сүзе үз эченә нәрсәләр генә сыйдырмый. Кәеф, бүген миңа бик яман су, миндә бәйрәм шатлыгымны уртаклаш, ихтыяҗлар, беразга гына бер үзем каласы килә, турында сөйлисең икән, бу мәгълүмат. Үзеңдәге белем, тәҗрибә, сәләт, осталык һәм күнекмәләр белән уртаклашасың икән, шулай ук мәгълүмат тапшырасың. Бергә музыка тыңлау яисә кино карау, дәрес әзерләү һәм тәэсирләр белән уртаклашу өчен дусларның белән очрашасың икән, бу аралашу яки мәгълүмат алмашу дигән сүз. Аралашу барышында кеше үзе турында мәгълүмат ала, шуның ярдәмендә үзен башкалар күзлегеннән бәяли. Аралашу нәтиҗәсендә кешеләр белән нәрсә буласың? Мәгълүмат алып һәм аның үзләштереп, җавапка үзендәге мәгълүматны тапшырып, кешеләр үзгәреш кичерешә. Аралашу ахырында анда катнашучыларның һәркайсы үзгәрә. Менә ни өчен кешенең үз үсешен аралашуның максаты һәм нәтиҗәсе дип санарга мөмкин. Балалар, кешеләр ничек аралаша микән? Сөйләм кешеләрнең төп аралашу чарасы булып тора. Телдән һәм язма рәвештә, кычкырып һәм эчтән сөйләп, без башка кешеләргә үз фикеребезне, хис-тойгыларыбызны, уй-ниятләребезне, белемнәребезне белдерәбез, яисә белдерергә җыенабыз, һәм алардан да шундый ук хәбәрләр алабыз. Мәсәлән, әнигә кунаклар чакырырга җыенуыбыз хакында әйтәбез яисә, алдагы дәрескә әзерләнгәндә хыялда эчтән генә укытучы белән әңгәмә корабыз, яки дусларга интернет аша электрон хат язып җибәрәбез. Яшьтәшләр, өлкәннәр һәм кече яшьтәгеләр белән аралашу үзенчәлекләре. Күпләрегез мөгаен игътибар иткәндер. Кайвакыт өлкәннәр белән аралашуга караганда яшьтәшләр белән аралашу җиңелрәк. Ни өчен? Эш шунда. Яшьтәшләргә без һәрвакыт үз тиңебез итеп карыйбыз, ә өлкәннәр белән аралашканда гел балалар ролендә калабыз. Өлкәннәрне хөрмәт итәргә, аларның сүзенә колак салырга, рәнҗетмәскә һәм үпкәләтмәскә, аларга игътибар күрсәтергә тырышырга кирәк. Хәтта сез үзегез үсеп җиткәч тә, әти-әниләрегезгә, абый-апаларыгыз өчен һаман бала булып каласыз. Кечкенәләргә дә, өлкәннәргә дә җылылык һәм игътибар кирәк. Ул яшәргә, сәламәт һәм тормыш сөючән, игътибарлы һәм игелекле булырга ярдәм итә. Балалар, бүген без сезнең белән онлайн дәресебездә аралашу темасын үттек. Онлайн дәресебезнең теория өлеше тамам. Практик өлешендә көтеп калам.